Яшьлектәге кырган баскычлар, алга атлый киң адымнар белән, кем икәнне әйдә белсеннәр. Эшебездә тик соклану аша, сабалар бит булар дисеннәр. Алга атлый киң адымнар белән, кем икәнне әйдә белсеннәр. Эшебездә тик соклану аша, сабалар бит булар дисеннәр. Һаман саен тормыш итүләрнең матур мизгеленә керәбез. Татулыкта якын дуслар белән сынауларны бергә кичәбез. Алга атлый киң адымнар белән, кем икәнне әйдә белсеннәр. Эшебездә тик соклану аша, сабалар бит булар дисеннәр. Алга атлый киң адымнар белән, кем икәнне әйдә белсеннәр. Эшебездә тик соклану аша, сабалар бит булар дисеннәр. Ирешәсе байтак, без бәхетле бүген барыбыз. Итә килми яшьлек минутлары, кадерләрен белеп калыгыз. Алга атлый киң адымнар белән, кем икәнне әйдә белсеннәр. Эшебездә тик соклану аша, сабалар бит булар дисеннәр. Алга атлый киң адымнар белән, кем икәнне әйдә белсеннәр. Эшебездә тик соклану аша, сабалар бит булар дисеннәр. Эшебездә тик соклану